Зөлфия апа, сәлам! Исәнмесез, Мельбурндан сәлам. Менә сезне күрергә бик бик шат. Тапшыруда сез булгач, аны җыр белән башлыйсы килә. Менә хәзерге вакытта халәтегезгә туры килгән җырдан берничә юл булса да. Мәтрүшкәләр, кипкән мәтрүшкәләр, Ераклардан әнкәм җибәргән. Мәтрүшкәләр кипкән, мәтрүшкәләр, Әнкәй ни әйтергә теләгән? Бу җыр минем бәләкәй чаклардан белгән җыр, минем апалар, әти-әниләр шул җырны җырлаган иде. Мин аны нигә хәтерләдем? Мин аны хәзер әзерлим, чөнки минем концерт булачак һәм мин анда шундый искерәк җырлар, мин бәләкәй чакта ишеткән җырларны җырлап концерт чыгарырга булам. Мельбурнмы, Казанмы? Сарапул. Без үзебезне аңламыйча галәмне аңларга без безнең булмас. Мин кайткан шәһәрнең калмаган да шәре. Шундый шәп э, музыка куям да үзем өйдә бием. Бер үзем генә. Минем белән беркем дә биеми, минем э, гаиләм. Чөнки э, хәзер кеше бик күп уйламый. Безнең песәй бар. Тополь башында утырган идем, минем аның турында бер җырым да бар. Ничек табарга, эзләргә кирәк инде. Сәлам барчагызга да. Бүген безгә Австралия якыная. Чөнки бүген Калебнең кунагы күңелгә бик якын кеше Зөлфия Камалова. Зөлфия, сәлам. Сәламсез тагы. Тагын бер тапкыр. Зөлфия Камалова чит илдә иҗат итүче татар җырчысы, әмма чынлыкта киңрәк. Ул Австралиядә 2001 елда ел җырчысы булып танылган. 2007 елгы альбомы исә тавыш яздыру индустриясе ассоциациясе премиясенә Австралиядәге Грэмми инде ул лаек булган. Зөлфиянең һәр альбомы яңалык, үзенә күрә бер эксперимент. Соңгы альбомы Алты көн ярату дип атала. Йолдыз Миңнуллина шигырьләренә язган җырлары анда. Зөлфия Австралиядә яши, тумышы белән Сарапулдан. Ә хәзер сүзне яшьләргә бирәбез. Зөлфия апа, сезгә әниегез һәм әтигез холкыннан нәрсәләр күчте? Минем әти бик кызу кеше. Ни, ни, ни өчен? Ул аның энергиясе бик күп. Ул, ул бик позитив кеше. Ә менә шул оптимист, оптимистлык миңа килгән аннан. Ә, әни бик кешеләрне белгән кеше һәм ала ул, ул артистик кеше үзе дә. Алар икесе дә бик яхшы җырчылар. Мин мин ышанам алардан миңа шул күчкән дип. Сәнгать әйе күчкән инде дип. Зөлфия апа, якын дусларыгыз күпме? Сезнең дустыгыз булыр өчен нинди булырга кирәк? Дуслар э, күп минем. Менә хәзер бик кыен. Бездә бит Мельбурнда карантин. Инде хәзер ничә ай. Бик алҗатты, бик э, надоел булды ә минем. Әни шулай әйтә шомпачагында. Һәм э, менә дусларны күреп күрешергә, дуслар белән күрешергә булмый. Менә Zoom, Zoom аша гына күрешәбез. Ә ничек минем дустым булырга? Ну, языгыз, сез э, минем белән берәр нәрсә турында э, э, сөйләшергә булса, мин сезнең дустыгыз булырмын. Рәхмәт, Зөлфия. Зөлфия, хәзер без сезнең белән бер э, уен уйнап алабыз. Ул шундый, анда ике варианттан сайларга кирәк булачак сезгә. Без аны үзебезчә М дип атыйбыз. Мельбурнмы, Казанмы? Казанмы? А, эм, Сарапул. Сплинмы, аквариуммы? Аквариум. Сплинны бик яхшы белмим. Таумы, диңгезме? Таудыр. Рахманиновмы, Шопенмы? Рахманинов. Коаламы, пандамы? Ну, коала инде. Битвамы, мумитрольмы? Земфира. Күрүме, ишетүме? Күрү. Radioheadмы, Coldplayмы? Radiohead. Минем дә шулай. Өме, үме? Ö. Сатурнмы, Юпитермы? Сатурн. Гаугамы, Джунамы? Джуна. Киномы, театрмы? Ну, кино. Кино. Пиджей Харвимы, Бьоркмы? Бьорк. Мексикамы, Канадамы? Мексика. Ален Делонмы, Роберт Де Ниромы? Ален Делон. Сумы, утмы? Ут. Ә хәзер сүзне э, блогерга бирәбез. Ул интернетта килгән сорауларны җиткерәчәк сезгә. Рәхмәт, Гөлчәчәк, интернеттан сораулар килеп җитте һәм без аның кайберләре белән хәзер танышып китәбез. Менә аның беренчесе. Сез төрле музыкантлар белән эшлисез. Сезнең ансамбль ничек җыела һәм музыкада менталитет чагыламы? Музыкантларны сайлаганда мин бит алар алар турында беләм, менә кем кирәк, кем кирәк, алар алар нинди музыка уйный, нинди инструмент кирәк булгач шулай э, э, эзләйбез инде музыкантларны. Менә кайчакта э, Казанга килгәндә миңа музыкантлар кирәк була һәм инде ну миңа кешеләр советовать итәләр инде, миңа бирәләр рекомендация ышанып шул кешеләргә, ну мин белгән кешеләр миңа рекомендация ясагач, мин инде аларга ышанам. Үз асылыңны белер өчен читкә китеп карарга кирәк диләр. Әллә кеше читтә космополит булып бетәме? Кешеләр бит төрле-төрле, кайсы кешеләр менә бөтенләй оныталар туган җирләре турында. Мин беләм кайсы кешеләрне, алар Россиядән килеп беркайчан да бер мәртәбә дә анда кайтмаган. Ә мин гел гел килеп йөрим бит. Миңа бик ул мөһим шул әңгәмәне поддерживать. Өзмәскә. Әйе, һәм, ну, мин бит беләм, мин үземнең иҗатым да, музыкам ул Татарстан белән, Россия белән бәйләнгән. Шуңа күрә ул ул бик икенче мәсьәлә. Чөнки кешеләр, әйе, кайсы кешеләргә ул кирәкми, алар кайтмыйлар, алар монда калалар, яңа тормыш башлыйлар. Минем тамырларымны мин онытмадым, чөнки ул мин барып кайтып кына торам, һәм бу элемтәләр миңа бик кирәк һәм мөһим. Күзеңә синең озаклап карыйсым килә, карый-карый анда югаласым килә, ялкынында Янып харап булсам курыкмыйм, бу изге хисне бер нәрсәгә алыштырмыйм. Хәзер Зөлфия тагын шундый э, сораулар кыска-кыска гына җавап бирергә кирәк булачак. Э, соңгы тапкыр э, сез нәрсәгә сөендегез? Сөенечләр күп түгел хәзер, без бит өйдә утырып торабыз инде берничә атна. Ә берсе көнне бардым паркка, бер таныш белән күрештек. Ну, безгә бит ярый, ярый гына азрак физкультура ясарга чыгарга тышка. Шуңа күрә менә аның белән күрешеп, йөреп кайттык. Паркта ул ул бик шатлык булды. Соңгы тапкыр кайчан кайда биедегез? Өйдә биедем инде. Кайчагында менә мин э, физкультура ясарга э, йөрим, паркка йөрим, урамда йөреп торам. Кайчагында мин тайчи ясыйм үземнең бакчамда, ә кайчагында мин э, биим. Берәр нинди музыка, шундый шәп музыка куям да үзем өйдә бием. Бер үзем генә. Минем белән беркем дә биеми, минем гаиләм. Ә мин Зөлфиянең биегәнен күргән идем шулай Инстаграмда. Сез шундый бик үзенчәлекле биисез, биюегез дә үзенчәлекле, шундый ниндидер ирекле, шундый теге җырларыгыз һәм җырлавыгыз кебек үк. Их, көтәм клубка барырга һәм әзрәк дуслар белән биеп кайтырга бик яхшы булыр иде. Соңгы тапкыр сез ишеткән шәп җыр. Мин әзерлим онлайн концерт һәм шуның өчен мин сайладым менә яраткан балачак балачагымда ишеткән җырларымны. Ну бик яратканлар инде гел Илһам Шакировның вариантлары һәм менә аннан бер-ике җыр тагы тагы бер мәртәбә аларны ишетеп бик яратып тыңладым. Сәфәр дигән җырны беләсезме? Сәфәр, аны бик бик күп кеше җырламый ул җырны. Ул ул кыенрак һәм аның оркестровкасы бик матур. Без үзенчәлекле бер үзебезнең версиябезне ясыйбыз. Һәм Әдрән диңгез аның классика, легендарная классика дигәндәй шундый аларны тыңларга беркайчан да мин арымыйм, гел гел аларны тыңлыйм. Рәхмәт, Зөлфия. Соңгы тапкыр сезне нәрсә гаҗәпләндерде? Безнең песәй бар. Ул мәче, ул бер генә яшь әле, һәм без аны күрдек, ну, без аны чыгарабыз тышка, һәм ул шунда күбәләкләрне куып йөри. Әйе. Әйе, һәм без аны курыкмыйбыз кошларны күтерер дип. Һәм бүген күрдек, ул 2 метрга сикерде, шундый биеккә бу кошны тотам диеп. Ул бик гаҗәпләндерде безне. Без аннан аны көтмәгән идек. Рәхмәт, Зөлфия. Ә Зөлфия, сезнең яраткан язучыгыз бармы? Төрле-төрле научпоп мин бик күп укыймын. Шуңа күрә минем юк язучылар яраткан. Фәнни популяр әдәбияттан алайса безгә берәр нәрсә тәкъдим итегез әле укырга шулай ук. Русча мин яратам укырга Андрей Курпатовның яңа китапларын. Ул ми турында бик яхшы яза. Менә шундый әйберләр миңа кызык. Ул китаплары белән өйрәтә ничек уйларга. Думать, думать учит. Чөнки хәзер кеше бик күп уйламый. Шуны ул ул шулай ышана. Без менә шуңа китә кебек гомерләр дип дип әйтергә була. Гел интернетта кешеләр утыралар. Ну, бик күп бик күбрәк күбесе инде. Шуңа күрә хәзер бит бик күп бар информация фәннәрдән, ми, ми ничек эшли, ул, ул, ул ничек безгә ярдәм итә, яисә наоборот, начар итә. Шуңа күрә мин ышанам, безгә аңларга кирәк. Безнең организм, безнең ми, безнең тән ничек ничек эшли. Без бит аның турында бик уйламыйбыз да. Ә аның турында уйларга кирәк минем өчен. Яшь, яшь, күзләремнән яшь тама, Кинәт барысы аңлашыла. Туган йолдызыңа киткәнсең очып. Син сораган идең кичә. Хәзерме мин очарга бергә? Юкка кире сине көтәм. Сагышла минем әле. Ә галәм темасы кызыксындырамы сезне? Хәзер бик нык түгел, чөнки мин ышанам, безнең үзебезнең башыбызда бер галәм бар. Аны аңларга кирәк башта. Чөнки без галәм ул, ну, ул мөһим инде, ул, ул бик кызык, әмма без үзебезне аңламыйча галәмне аңларга без, безнең булмас. Зөлфия апа, Сез үзегезнең чит илдә яшисе килүегезне кайчан аңладыгыз? Мин бик яшь идем монда килгәнче. Мин аның турында бик уйламаган идем. Әмма ул бик җиңел еллар түгел иде. Ул 90 нчы еллар иде. Бу минем өчен могҗиза булды, шул шундый җыракка барга, чөнки мин яшь яшь чакта могҗизаналарны бик яратадыр идем. Мин э, походларга йөрдем бик күп, тауларга, әйе, сәяхәтләргә, әйе. Шуңа күрә миңа бу Австралиядә бик э, кызык күрергә аны. Мин бик нык уйламадым, мин бу бу нәрсә булып чыгар дип уйламаган идем. Миңа кызык кына булды ул. Ә, ә инде аннан соң мин Кайттым Россиягә, берничә ай тордым һәм аңладым, Австралиядә миңа хәзергә җиңелрәк булыр диеп һәм иҗат итәргә, ну, 90 нчы елларда ул миңа шулай булып тоелды. Зөлфия апа, кызыгыз Зифага ничә яшь? Ул кайда укый һәм нәрсә белән кызыксына? Аңа хәзер 14 яшь, ул инде бик Үсте, ул миннән озынрак хәзер. Аның, ну, миннән еш сорайлар, ул музыка белән шөгыльләнәме? Әйе, ул шөгыльләнә, кларнетта уйный, хәзер инде менә гитарада уйнарга да тагы башлады. Һәм ул бик талантлы, без инде аны музыкант булырга Безнең теләгебез юк. Әмма һәм э, ну музыка ул э, для общего развития бик шәп. Безнең безнеңчә. Кечкенә Зөлфия нинди иде ул? Һәм менә сезнең балачактан иң истә калган, иң якты хатирә белән бүлешсәгез иде. Бәләкәй чакта мин бер үзем бик күп йөри идем. Э, агачларга менгән идем. Түбәләргә без без э, Сарапулның э, үзебезнең өебездә яшәдек. Һәм э, ну безнең бакча бар иде. Мин хәтеремдә шундый бакчаларда бер үзем пешмәгән алма ашып, аши, ашап йөри идем. Крыжовник бик яраткан идем. Ну, шундай минем тополь башында утырган идем. Минем аның турында бер җырым да бар. Ә сез э, шулай урам агачлар башына менеп йөри идегез, җырлый идегезме кечкенә чакта? Гитарада уйнарга өйрәндем 13 яшемдә. Һәм э, аннан инде э, гел җырлап йөрдем. Суык булса да, җылы булса да, менә салкын тидереп җөрдем, җырлап йөрдем тышта. Зөлфия, сезнең белән тагын бер уен уйнап алабыз. Мин хәзер сезнең җырларыгыздан сүзләр әйтәм. Бер сүз әйтәм, э, ике сүз. Э, бәлки сез беренче сүздән үк аңларсыз, кайсы җырыгыз икәнен сезгә белергә кирәк булачак үзегезнең җырыгызны. Беренчесе дивар. Иң мөһиме аны э, җырлап күрсәтергә кыска гына итеп. Берәр юлым, берәр юлым булса да, җавабы шулай булырга тиеш. Бу Йолдыз Минуллинаның җыры инде, сүзләре. Бар да Дивар үзгә. булып, ава безгә, ава безгә. Әйе, шул, шул. Инде ничек дип Бар да үзгә. Бар да үзгә, әйе, бар да үзгә. Әйе. Алдагысы. Карлар тоташ, дивар булып ава безгә. Кояш, яңгыр дигән сүз дә бар монда. Егетләр дигән сүз бар. Минем өемдә йөрәгем тыныч, минем өемдә йөрәгем җиңел, миемдә минем Йөрәгем тыныч минем өемдә. Минем бакчада чәчәк ата, бакчага минем кояш төшә, минем бакчага яңгыр да ява, минем бакчага. Рәхмәт, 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 Зөлфия. Так, тагын бар әле. Тагын бар. Шәһәр, кич. Ой, мин бу җыр бик ошый миңа. Мин бу көннәрдә шушы җырны гына җырлап йөрим. Шуны көйләп йөрим һаман. Мин кайткан шәһәрнең калмаган да шәре, Дәртме ул, мәхшәрме, тукталышта тугарма җаныңны, Бу шәһәр кануны, ул сине танымый, юк, ялгышта. Шулайрак. Әйе, рәхмәт. Көй, кардәш. Әйе, бу Әллүки. Әйе. Ишеттем мин кичә бер җырлый. Чын безнеңчә матур милли көй. Әлүки, бәлүки. Сезнең альбомыгызда чегән җырлары да бар. Ни өчен аларның җырын башкарырга булдыгыз? Ну, мин чегән генә җырларын түгел, мин күп илләрдән килгән җырлар җырлаганым бар, чөнки мин җырны яратам. Минем беренче альбомым Җыр сәяхәте, Тавыш сәяхәте дип атала. Анда мин 9 телләрдә җырлыйм. Һәм мин телләрне яратам. Менә татарча бик яхшы сөйләшмәсәм дә, төрле-төрле телләрдә мин җырларга яратам, чөнки мин ышанам, мин уйлыйм, һәр тел музыкага үзенең бер авазын бирә. Хәзер сүзне кабат блогерга бирәбез. Үз юлыңны ничек табырга? Ничек табарга? Эзләргә кирәк инде. Как повезет. Менә мин үзем хәзер инде миңа күп яшь, һаман да эзлим минем үземнең юлымны. Ә сез менә бу җыр, ул сезнең юлыгыз дип саныйсызмы, җыр? Җыр миңа күп ярдәм итте. Әмма җыр гына түгел. Дөньяда булган вакыйгалар, шартлар, китаплар, кешеләр. Ә менә сез кайсы мизгелләрдә үзегезнең татар булуыгызны сизәсез? Шундый мизгелләрдә бу татарча җырларны җырлаганда һәм ну, әти-әнигә шалтыратам инде бит кайчагында, шуң аларның белән сөйләшкәндә, шуның үземнең төпләремне, үземнең тамырларымы мин искә төшерәм. Шундый сорау бирәсе килде, нәрсәдә тормышның мәгънәсе сезнеңчә? Минем өчен тормышның мәгънәсе ул үзе үзеңне аңнарга һәм үзеңнең менә мотивацияләрең, үзеңнең теләкләр кайдан килә ул? Нәрсә мөһим синең ишеңдә? Ул минем өчен хәзер инде миңа 50 яшь, мин гел уйлыйм, бу минем үземнең тормышыма карыйм һәм Шуларны тагын да аңларга телим. Рәхмәт сезгә бик зур. Бүгенге Калеб тапшыруы тәмам. Хушыгыз. Әйдәгез тапшыруның тәмамлавы да җыр белән булсын инде. Бүген э, репетиция ясаган идем, хәзер э, сезгә җырлап бирәм. Мәк чәчәген өздем ялгыш кына. Чүп үләне белән бутадым. Мәк чәчәге белми киләчәген. Үз кулларым белән бутадым. Мәк чәчәген белми киләчәген. Үз кулларым белән бутадым. Зөлфия апа, сезне Казанда сагынып көтәбез, сезне яратабыз. Ә хәзергә хушыгыз.